Ничектер белмимен, бер көн идән асты кышы тышкан, егылган да келәттә бер табак сөткә килеп төшкән. Йөзеп карый табакта арлы, бирле, һич чыгып булмый, сыек сөт бит, бата, һич тә табактан ычкынып булмый. Йөри тышкан йөзәдер, тик торып булмый, йөрәк түзми, йөзәдер аркылы буйга, котылмак өмет изми. Тырышма бушка китми бит. Бираздан соң була уңай. Бу тышкан шул кадәр йөзгән, куйырган сөт тә булган май. Хәзер бит батмый, тышкан киерелеп майга аяк баскан, сикергән дә табактан ул чыгып, үз урынына качкан. И кәрендәш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат, ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт сөббат.